Сәлам шаяннар! Әйләнә тирәбездәге табигать үзендә әллә никадәр сер саклый. Әлеге серләрне ачар өчен кайвакыт кызыксынучан булу да җитә. Ә сез белүемчә нәкъ әнә шундыйлар. Әйдәгез табигать серләрен бергәләп шишик. Җәй, көз, кыш, яз. Җир шарында әлеге фасыллар бер-берсен алмаштырып килә. Мин җиләкле эссе җәйне яратам. Җәй айлары июнь, июль һәм август. Җәй көне рәхәтләнеп су кыенырга, җиләк җыярга, кояшта кызынырга була. Көннәр җылы булганга, калын кофталар, йон оек башлар киергә дә кирәкми. Ә иң мөһиме, җәй ул каникул дигән сүз. Җәен мәктәпкә укырга барырга, үй эшләрен әзерләргә кирәкми, рәхәтләнеп ял итәсең. Шәп бит, ә? Җәй айлары тамамлангач, каникулга нокта куеп, алтын көз килә. Сентябрь айында мәктәптә укулар башлана. Бакчаларда яшелчәләр, алмалар, урманнарда гөмбәләр, чикләвекләр өлгерә. Кышлар җылы якларга китә. Октябрь айында агачлардагы сары яфраклар кыела. Салкын яңгырлар ява башлый. Соңрак ноябрь айында җиргә беренче кар төшә. Һәм елның иң салкын вакыты кыш җитә. Кыш айлары декабрь, гыйнвар һәм февраль. Кышын көн озынлыгы кыскара, ә төннәр озая. Кышкы көннәр салкын һәм карлы була. Еш кына юлларда бозлавыклар барлыкка килә. Көннәр салкын булганга, кышын без калын киенәбез. Кыш көне табигать та йокыга тала. Кайбер хайваннар, әйтик, аю, керпе, бака, бурсык кышны йоклап үткәрә. Салкын кышка алмашка ямьле яз килә. Яз март айыннан башлана һәм апрель, май айлары белән дәвам итә. Бу ел фасылында көн озынлыгы арта. Беренче яңгырлар ява башлый. Әкренләп табигать кышкы йокысыннан уяна. Елга күлләрдә бозлар эри. Агач куаклар яшел күлмәкләрен кия. Җылы яктан кышлар кайта. Апрель айында беренче чәчәкләр күренә башлый. Ә яздан соң кабат җәй килә. Табигатьтә ел фасыллары бер туктаусыз әнә шулай алмашынып тора. Бу нилектән шулай? Уйлап караганыгыз булдымы? Моңа җир планетасының галәмдәге хәрәкәте сәбәпче. Аңлашылып бетмиме? Хәзер аңлатам. Җир шар сыман калыпта. Ул үз күчәре тирәли әйләнә. Җир күчәре җирнең үзәге аша үтеп, төньяк һәм көньяк полюсны тоташтырган уйланма сызык. Ул орбита яссылыгына карата бераз авыш. Җир үз орбитасында авышып хәрәкәт иткәнгә, ел фасыллары алмаша да инде. Планетабызны тагын бер сызык экватор әйләндереп алган. Ул җир шарының уртасыннан үтә һәм аны ярымшарларга бүлә. Җирнең өске өлеше төньяк ярымшар дип атала. Анда без яшәгән Евразия материге урнашкан. Җирнең аскы өлеше көньяк ярымшар дип атала. Җир башка планеталар кебек үк Кояш тирәли дә әйләнә. Ул әле төньяк ярымшары, әле көньяк ярымшары белән Кояшка таба борыла. Мисал өчен, Кояш яктысы һәм җылысы күп төшкән төньяк ярымшарда җәй булса, бу вакытта Кояштан ерак торган көньяк ярымшарда кыш була. Һәм киресенчә, көньяк ярымшар Кояшка борылганда анда җәй, ә без яшәгән төньяк ярымшарда кыш була. Ә көз белән яз кайчан барлыкка киләсең? Кыштан җәйгә күчү вакыты яз, ә җәйдән кышка күчү вакыты көз дип атала. Март һәм сентябрь айларында җирнең төньяк ярымшары да, көньяк ярымшары да Кояштан бер үк ераклыкта була. Димәк, бу вакытта Кояшның яктысы һәм җылысы аларга бер үк төрле төшә. Шулай итеп, көньяк ярымшарда көз булганда, төньяк ярымшарда яз була. Ел фасылларының алмашынуы менә шулай бара. Ә хәзер әйдәгез сорауларга күчик. Ел фасыллары җәйдән көзгә, көздән язга, яздан кышка, кыштан җәйгә алмашынамы? Юк. Юк, әлбәттә. Көздән соң яз килми, шулай бит. Ә бәлки аларның тәртибе җәй, яз, көз, кыштыр? Юк. Дөрес җавап бирдегез, дусларым. Җәйдән соң яз фасылы килми. Киресенчә, яздан соң җәй килә. Алайса, җәй, көз,
Кыш һәм яз, шулаймы? Әйе. Дөрес. Афәрин шаяннар. Сорауга җавапны дөрес бирдегез. Ә хәзер икенче сорауга күчик. Без яши торган Евразия материге җирнең көньяк ярымшарында урнашканмы? Юк. Юк дип җавап биргән булсагыз, дөрес. Чөнки без көньяк ярымшарда яшәмибез. Бәлки без төньяк ярымшарда яшибездер. Әйе. Менә монысы дөрес. Чынлап та, безнең материк төньяк ярымшарда урнашкан. Булдырдыгыз. Бүгенгә соңгы сорау. Төньяк ярымшарда кыш булганда, көньяк ярымшарда көз буламы? Юк. Юк, бу дөрес түгел. Алайса, төньяк ярымшарда кыш булганда, көньяк ярымшарда яз буламы? Юк. Юк дип җавап бирдегез, шулаймы? Афәрин. Димәк, төньяк ярымшарда кыш булганда, көньяк ярымшарда җәй була. Бу дөресме? Әйе. Әлбәттә дөрес. Барысын да истә калдыргансыз, яшь дусларым. Әйләнә-тирә табигатьтә мондый кызыклы күренешләр бик күп. Киләсе тапшыруда аларның да серләрен ачарбыз. Ә бүгенгә сау булыгыз. Табигать дөньясы белән кызыксынып яшәгез.